Dayrarirarayrarirariray. Turarirarirariraray. Hayırlı gün dostlar, hayırlı gün. Selam selam dostlar, hayırlı gün. İsenmisiz? Нәрсе? Ансын иртәгә әйтерен, иртәгә эшлибез аны. Оныттырма только. Ни хәлләрегез бар? Yılmay әле жаным, yılmay миңа, yılmayуың синең тулыган ай дигән җырны юкка җырламыйм. Чөнки Ул җырны башкаручылар бүген Айгөл һәм Ришат Шәйхетдиновлар безнең белән булачак. айдаларны эзләп карыйбызмы? Найда. Оля. Хәзер. Менә бит алар. Ни хәлләрегез бар? Привет! Hayırlı günler. Ой. Ага. Шәйхетдинов, шәйсезкән? Yaşasın bana Allah'a şükür. Мин яннары тагын бер кырдырган идем. Yok. Benim normal alay. Ничек хәлләрегез, ничек бара тормышлар? Allah'a şükür evet. Atliş. İşleme. Булдымы, кайтыгыз, югалып торган идегез. İşleme hazır. İşte. Aha. Şunday көңелле bizde. Нәрсәсе белән? İş köp. Нинди эш инде? Atların ne dikün икәнен дә белмибез, чистан да белмибез. Берегез Робинзон Крузо, берегез Пятница. Да. İmenna. Да. Нәрсәләр майтардыгыз соң бу режимда? O, нәрсәм айтармадыгыз деген ол үшін. Шулай да мактанып күрсәтегез әле. Ну, бик күп һөнәрләр өйрәндек, үзләштердек. Нинди һөнәрләр ул? Ришат, например, төзүче һөнәрен үзләштерде, юллар салды. Нәрсә салды? Мин инде юл салды, юл, сукмаклар, ишек алларын. Аннан соң бакчада бик күп эшләр эшләдек. Без бит инде үзебезнең йорт белән торгач, минем әйткән сүзем бар иде. Бер кашанда мин үз йортымда бер нәрсә дә чәчмим дә, утыртмыйм да, только минем газон гына булачак дигән сүзем бар иде. No. Нәрсәләр утырттың? Нәрсәләр утырттык, күрсәтергәме? Әйтеп кенә чыксагыз да ышанабыз. Суган, кишер, бәрәңге, җиләк, чәчәкләр күп итеп, һәм газон ише. Kuytırıp gazon. Ey rahatlandı bu gazon bilen balay. Ә моңар шу утыртмыйдыгыз инде. Ну, теге ел утырткан идек, ну бу ел кебек түгел иде. Ezgine. Менә бит малай. Әле бу режим булмаган булса, име? Ул бакчаны кем караган булыр ие? Әйе. İğnege var iyi. Әле теплица куйсаң да әле була әле. Аннары бу үз изоляция режимы биткәч, сез инде эшкә чыгып, концертлар, гастрольгә чыгып киткәч, бу бакчаны караучы кеше буламысың? Юк. Утырткан әй булса инде, име? Әйе. Бер утырткач үсер әле шунда. Әллә нигә бер кайтып су сибә алсагыз да? Әйе, шунда. Бәлкем күршеләр булышыр инде, бик каты попросить итсәк. Күршеләр яхшы безнең, Аллага шөкер. Карагыз әле, бәлки шунда кызган ниде? Бер 15-20 бройлер да алыргадыр. Orası uyarı конечно, но tabii alar bit ulu bitse alar bit ne? Nişiktir janiyeler alar jalkı. Бройлер түгел, эт алырга да әле монда. Тик кызалкы дисеңдән нары. Әйе. İcattан ишегәндә хәлләр, иҗат итеп буламы? Әллә шул бакчага Җитеп була, Аллага шөкер. Бар, менә яңа җырлар бар. Теге ничек дип әйтим икән? Вакыт күп булгач, әзрәк теге разнообразие башлады хәзер хотя бы. Яңаша стильләрдә җырлар да эшли башладык, менә бераз җырлап җибәрсәң, сөйләшә башлыйсың. Нашлар, я дип торасың да.
Rişat, bunun bir anlatması var mı mına? Tutluk söylaganda tutluğup, eşirlaganda tutluk mu kişi nege ala ekan? Kim bileyim de hanım. Ayta almayayım. Anı bile kızıksıngan yok mu? Bilmeyeyim. No, kızıksınan var indi. Numarayı anlatıp bulmayanı. O bir özünden öz avtomatım. Bilmeyeyim ben de. Nişik mikeninde. Mına hazır birinci şer aytıp, ninci şer başkarasın. Mına yana stildagi, yana tışıp çıkan şırını mı? Alla birer özünüzden indi kitkaylangan şırını mı? Anlamadılar ahırı. İştesiniz siz bizni? Bize tamamı kaldı Hristiyan. Mına hazır birinci şerini başkarı vakti gitti. Hazır işte bize. Ayya. Indi özünüzden repertuardan Ayya. bulan şerini başkarasız mı? Alla mına şu yana yazgan, yana stildagi şırını mı? Nasıl ederiz? Davay eskisinden başlayalım. Ayda. Zavisadite. Toktalıp kala. Nege ala ayta indi ol? İslam yok mu? Ayya. Birinci şerini koyup jiberasiz mi indi? Все. Eski şırdan başlayalım тогда. Yaxşı. Давай. Koyup jiberik. Aysun koyayım. Davay atı. Yılmay. Yok. Kuşlaşır karşıma. Haydi. Давай size kuşlaştır aşkına. İşlemeyin. Bilmeyeyim. Ne yaptın sen şey? Bizi yarda ömrağlardan Kulak ölgenler Küzler küzge karagan Eyleyken bir kulenler Bana karşı basıta Ağlık ve şefkatlerini Uzlaştır aşıtıma Eyleyken bir İşledesin. Kimning internetini ochar ishli? Biznikimi? Alarnikimi? Bizdeki gazetede evet para evet. Tak. Hozir biz tag'in tutashib qaraymiz. Yo'q, Telefonlar sünmegende benim. Onlar yok. Muş telefonlar sünmegende. öyle kirib ulgurmagandir öyle. Poka kommentariyalarni ko'rsamiz hozir. Şuşum, internet ha. Bizning da Alo. İnternet naşarrak malla. Alo. Şulayrak buğay şul. Что-то вот bugün pagoda naşar alıyorsun ha. Siz padalga çıkıp oturmagan. Eller şatnıqından kirip qarayt meken. Eyda soyup qarayız. Eyda soyup qarayız. Eyda. Şistiş. Nasıl diyen? Aha. Yollardan zorlanalar. Daire. Ne.
Так. Nişek menikinden direkt tügü mü? Lütfü tügül müsün? Mına eybetrek şekillerlige. Aha, звук açık hadi. Mene. Все. Mına. Дальше продолжаем песню. Eyda. Давай. Hey! Aramızda süreli gülür, mehabettir o sonda. Perfetli şanlı kayın, yanımda sin barışakta. Birge! Eyleyirken bir kulenne, para karşı basrıkta. Meşakkatlerin. Uslar sırlar sıkma. Eyleyirken bir kulenne, para karşı basrıkta. Anlık meşakkatlerini, uslar sırlar sıkma. Anlık meşakkatlerini, uslar sırlar sıkma. Uslar sırlar sıkma. Hoppa! Hey! Hoppa, para, para, pa. Hey! Hoppa! Hoppa, para, para, pa. Aferin. Aferin. No, sizning repertuarda solniy jırlarda hayran, duet jırlarda şoqti, şulayda nişik jırlaw irkinrek hem rahatrek ko'ngilga. Min Durustini aytsan. men o'zimni nechik deb aytayim endi более уютныйрак his etам Ришат sahnada bo'lganda. Ол хәлдә булганда минем ниндидер менә көч килә аңардан миңа. Поддержка. Әгәр дә үзем генә булсам, мин обязательно я ялгышып бетәм шунда янәс. Кстати, ул тоже шулай ук. Бергә ничектер бергә нирәк, рәхәтрәк. Но үзебезнең сольный концертларны куйганда аерым чыгабыз инде. Но ул җырлаганда мин сәхнә артында торам көч биреп, ә мин җырлаганда торам. Күш биреп. Демәк, тормышта да, сәхнәдә дә бер-берегезгә терәк. Да. 25 часов в сутки, короче, без бергә. Шулайда репертуарның күбелешен сольный җырларыгыз алып торам, әллә дуэтлар күбрәкме? Төп басым. Хәзер, по-моему, дуэтлар күбрәк әйме. Юк, хәзер теге не инде Баланс бугай инде. Тигезләште бугай. Бер тирә бугай инде хәзер әйе. Әйдәгез алайса булай, сольный җырларга ярып бара торган дуэт җырлармы, әллә дуэт җырлар астында кала торган сольный җырлармы? Бик не вопрос булды бик. Ну, күбрәк үзегезне позицияләү менә, күбрәк дуэт буларак позициялый башладыгыз инде соңгыра, дәйме? Әле менә где-то bir yıldan артык шул менә күбесенчә дуэтларга Басым ясый башлады, гаем. Күбрәк игътибар. Игътибар. Чөнки кайгына барсаң да халык безне хәзер инде аерым кабул итми. Мин барсам, ягъни мәсәлән, кая соң Ришат дип сорыйлар. Ришат Айгөл дип сорыйлар. Шулай бит? Хәтта үзең генә чакырсалар да. Но әйтик мәҗлес ниндидер. Шулай бит инде. Ришат ниндидер җырышый, аны чакыралар. Но барыбер мине сорыйлар. İkimiz de gerek. Şu an Telefonunuzu biraz kiyilebirek koyuyoruz әле, ярты битегез киселеп кала, менә өстә буш һава кала. Менә. Вот, әйдә мин тотып торам. Алты мин тотып торам. Вот, нәрсә сөйлим әле? Вот. Аерым кабул ителә. Әйе. Менә шуңа күрә хәзер любой тематикага, туган көнме уланда, мәхәббәтме, тегесе монсы без инде хәзер дуэтлар җитештерә башладык. То есть, кая барсак та, икебез җырлый торган җыр булырга тиеш. Аерым җырлар да андый тематикага булырга тиеш, ансында эшлибез инде. Аннары менә бит кайсы җырчы белән аралашма, күбесенең төп проблема менә шул аранжировка ясау, костюмнар, дизайннар, җыр яздыру, каядыр җыр сатып алу. Пожалуйста. Әйе.
Sizning Just iştirakka kelganda, sizning iştirakka kelganda bunda kostyumlar yagından deysingmi, Aygül Ustaqullu o'zi dizaynlar yasay, elekki kostyumlarni yangartib, nindir elementlar bilan hamantiga ish üstünde Rishad indi o'zing jırlarda yazasın, aranjirovkalarında o'zing yasaysın. Bu bik jеңilayta bit indi bu artist turmushini, aymi? Nıq jеңilayta. Albatta. Nıq jеңilayta. Rahmatna, Allohga shukr, anысы көтейбет indi bizning. Ну, repertuarыңыздағы bütün жырларға aranjirovkalarını sen yasaysınmı Rishad? Әллә башкаларга да müracaat итәсеңме? Bizim cevap vereyim mi? Cevap ver. Вот. Tezgina сөйләштек. Ne? Ул әйтә, нинди үзебезгә ясый башласам, мин арам кидән ди. Чөнки әле бит әле моны җырларга да кирәк дальше бу җырны. Әйе. Ясаган вакытта уже арсаң, ул это не есть хорошо. Шуңа күрә без инде элегрәк, менә самоизоляциягә хәтлек заказ бирәдер инде бүтәннәргә. Тик яшерен батырын түгел, артистлар эшсез калдык. Хәзер тегендә монда акча туздырып булмый шулай бит инде. Әйе. Шуңа күрә Ришат менә соңгы яңа җырларны үзе эшләде. Үзе утырып иркенләп эшләде. Вакытта күп булды бит инде. Kostyumlarını yangarttın mı sen hala? Sen kostyumlarını yangarttın mı sen? Qo'yar bunda boqshashlari bilan bunda. Kostyumlarga şifonерni яңарттык, и все. Başka kişilerge, başka artistlarga aranjirovkalar yasaganınız var mı sen? Ясый. Endi Ясый. Хәзер инде менә кирләп заказлар килә башлады, Аллага шөкер. Бuna Индираның сорауының икенче өлеше, итек эстрадада танылган артистларның кайсысына нинди җырларны аранжировка ясаган бар? Салават абыйга инде шунда бит Илсаф, Гөлдән апага, Резида Шарафиева, күп инде Раязга да эшләгән бар бит, Илвина. Күп инде в общем. Әйе. Бит әле кийиндә үзем язам бит әле. Әзерләп бирәм, полностью әзерләп бирәм җырны. Под ключ. Әйе. Андый ниләрем бик күп инде, андый җырларым бик күп, Аллага шөкер. Салават абыйны искә алганбыз икән инде, башта менә үзегезнең карьерагызны, аерым карьераны булдырганчы дип әйтик инде. Узак кына еллар, күп еллар Салават абыйда эшләдегез. Ришат Хани апа белән хезмәттәшлек иттең. Теге әйтик, платформа, нигез, фундамент нык, теге артист тормышын төптән күреп, метрлар белән эшләп күргән кеше бит инде, әйме? Әйе, Аллага шөкер. Менә шуның тарихын да бераз сөйләп үтсәңче, ничәнче еллардан башланып китте бу? Беренче Хани апа белән эшләдең бит инде, аңарчы кемнәр белән эшләдең әллә? Беренче адымнар идеме ул Хани апа белән? Хани апа белән эшли башладым мин иң беренче адымнар дип әйтсәң була инде, менә профессиональ сәхнәдә аның белән эшли башладым инде. Мин аның белән эшли башладым 2002 елда. Әле вакытта мин 19 гына яшь иде әле. Менә аның белән мин Тукталышлар, сайын светофорлар, кызылытлар, янна яшел утлар, урам чыгу түгел сине көтү, кызыл утлар бушка гомер үтү. Шулардан соң Хани апа белән эшләдем, 5 елдан артык эшләдем Хани апа белән. Аннары Салават абый үзенә чакырып алды бит инде, аның белән эшләдем, 1 ел эшләдем дә. Шуннан соң китеп бардым инде, үземнең сольный карьераны эшли башладым. Менә бу күчеш соры ничек булды? Ничек Хани ападан Салават абыйга күчәргә булдың? Моңа этәргеч нәрсә булды? Югыйсә бит инде Хания Фәрхидә танылган, шулай зур объемлы дип әйтик, графиклы артист. Анда ничектер бу хыянат итеп китү булдымы Салаватка кызыгып? Нәрсә булды бу? Мин дөресен әйткәндә Салават абыйны гына тыңлап үсеп, шуның җырларын гына ишетеп җырлый башладым мин. И ул әйдә Җырлап әйт. Миңа җырларга кил дигәч инде отказ итә алмадым мин аңа берничек тә. Вообще Татарстанга килгән Салават белән танышыр өчен генә. Әйе. Ай, бу фанат. Бәләкәй шактагы хыял булган. Да. Әйе. А тут
откуда ни возьмись, я появилась. Да. Менә бит Салават белән танышыр өчен килеп, үзенең гомерлек теләген, тормыш яшәген тапкан булып чыга инде. Аллаға шükür. Мен бик сүйінәм шуңа. Değildi. Минем янда шулай дигән була инде диген, әйме? İyi. Хәзер сезгә кыскача гына бер блиц сораштыру. Монда икегезгә дә кагылышлы сораулар да булыр, һәм инде шәхсән аерым сораулар да булачак. Башта икегезгә дә кагылышлы, икегез дә җавап бирерлек сораулар. Башлыйбызмы? Әйе. Башлайбыз. Ризыктан башлыйк инде, кыздырылган бәрәңгеме, әллә буламыкмы? Пюре. Kızdırılgan. Kızdırılgan. Морсмы, компотмы? Kompot. Морс. Yok, ikiniz de cevap bire alasınız ayım. Şarık kuhnyası mı, әллә Japon kuhnyası mı? Şarık. Sedan mı, crossover mı? Crossover. Ayı, crossover. No, bu hazır sedandan crossover'a koşkaç şulay cevap biresin değil mi? Ayı. Kubrak, nişe koşuyorsun bana? Kiri crossover'dan kiri sedanға отырасы келмей mi? Жоқтыр, наверное, уже. Миңа қоя отырып берсем де ярай. Ришат Иртсе. Әйе. Ярар. Ayda Aygül'ge sırau. To'qmash bosib kisu kibitda sotilar. İş. Bosib kisumi yoki kibitda sotilganimi? Так. Dürüst bey. Basıp kiskeç demlirik. Әйе. Kibitten kübrek olnaşul. Kubrak yurttan almayı mı? Әйе. Честно айтам. Rişat. Ayı. Barda min aytgancha bo'ladimi, әллә xotin bilan kengashlashuvmi? Xotin bilan kengashlaşamiz. Aygül, bu so'rovga endi uchrashuvimizning boshida javob berdim. Bo'g'ay, tutalmi, gazonmi? Gazon. Gazon. Anda rahatrak, aymi? İyi. Rişat. İyi. Ha? Gazonlar Rişat qaray. Rişat, ertan turib zaryadka yasawmi, ort songa quyosh tushgancha yiqlawmi? Ertan turaman da обычно. Men o'zim ertan turaman da, gel. Nazoratga yosamaysan. Yo'q. Yo'q, ala yasagan yo'q. Rişat başta o'ylagandi, narsa deb aytirgan ekan deb, Aygül o'zi aytib qo'ydi. Yo'q deydi. Yo'q. Mana endi biz bu so'rovni, so'nggi so'rovni ikki orada yurishlarning butun sanada beramiz. Sizga da shu hisobdan Qozonmi, Yorshollimi? Ham ne uchun? Yorsholli. Ne итеге географическое расположение бик не Оңайлы. Оңайлы. Уфа, Әлмәт, Qozongami, Nижекамскийгами. Теге Biz o'rtada. o'rtada o'tiramiz biz. No, kim bilan Alloh bersa, может, Balalar Qozonga Әйе. ko'chirga plan bor endi alay. No, el пока. No, ertaga tugul. Aytamiz el пока. No, siz Qozonda yashadingiz. Yaşadık. Yaşadık. Hem Şallı'da tüplenirge buldunuz. Şimdi tüp yurtuna da Şallı'da salgaç, demek tüp Şallı bulup kalayın değil mi? Tüp yurttu bildi. Mine biz şu hatlıktı. Lehki na подъем deb aytalar bitler. Jingil. Jingil biz. Bugün biz kişilen uylarga mojum. Erten jiyinip çıkıp ketirgen mojum. Mana shunday kishilar biz. Şahsen men bunu uzun bilem. Çünkü mesela men aytsalar mesela eyda Şallı'ga varıp qaytayal. Benim için o tuqtali ey qoya. Bular Aygül'ler Rişat'a aytsan Qozonga atnasına 5 tapqır aytsan 5 tapqırda kelip ketirgen mümkinler, değil mi? Dubel qaytsalar, вообще не No, Şuna göre tege qoyda jontili, qoyda tinish, qoyda rahat biz shunda. taksistlardan hem artistlardan maşina almadılar. Rişat ko'pmi chaqirim o'tding endi bu yangi maşina algandan so'ng, alıştırgandan so'ng. Ha, ko'p o'tdim ekan. Mana 1-iyulda 1 yil bo'lay endi. 70 ni o'tganmandir, наверное. Ay, yurib ta qaraysiz ha. Nari пока mana Eli yarıyda o'tirdik. Ayy.
2 ay boyu biter ide oturamiz. 80 bulay deydi. 80 bular iyi. Yarı eydeniz bir şer olaysa. Yangasın mı? İhtiyarınız qaysı әзірленген? Давайте. Barsı da hazırlangan. Bik şımağına kilip çıkmaz şimdi şu an kıraya yürütmezsiz. Yeşil gütken küpten yazlar kilmez küten deyip bağırım zinhar uftanmaz. Klasıyık ise şini bütünesin yazmışlarını uzat yılsağa Barıyken bir gavatlı kalbi gülge Balları yaptı giyeşer Bunlar bulsa bulda bizning barı Bunlar bulsa bulda bizning barı Yurda Quyosh menga nur siybeşer Yara gutken nerede buldu kirdelerde Yazmış bezini küpli sınarı Saf bulganına küngel düşman söze türbe arabasından jilide uzmadı Barıyken bir gavatlı kalbi gülge Allah'le yaptı kileşer Onlar bulsa burada bizning barı Yolda Quyosh menga nur siybeşer Onlar bulsa burada bizning barı Yolda Quyosh menga nur siybeşer Onlar bulsa burada bizning barı Yolda Quyosh menga nur siybeşer Bunlar bulsa kulda bizning barır yurda Quyosh menga nur nasib Barıyken bir gavatlı kalbi gülge Alda hele yaptı kileşer Bunlar bulsa kulda bizning barın yılga Quyosh menga nur Bu premyera mı? Da. Demek Bulgar radyosu hem Aygül Irşatlıklarga yazıldı.